изге мәхәббәт. Кемнәрне суларга салмаганда, утларда яндырмаган ул. Ходай җир йөзендә һәр нәрсәне парлы итеп яраткан. Без бүген сагышлы мәхәббәт турында сөйләшербез. Ул Тукай мәхәббәте. Ул Тукайның тормышка ашмаган саф мәхәббәте. Матурлыкны таный һәм нечкә итеп бәялый белүче. Күңеле кешеләргә карата яхшы мөнәсәбәттә, җылы хисләр белән тулы шагыйрь Габдулла Тукай хатын-кыз матурлыгын күрә белгән. Аның турында гүзәл итеп язган. 20 яшьлек Тукай гыйшык бу я шигырендә булай яза. Җаның фида иткән фәкыйрмен, гыйшкың күбәләгемен. Кил гүзәл, күрсәт матурлыгын, янайым, кил, янайым. Шагыйрь үзенең сөю хисләрен нинди матур сүзләр белән язып бирә алган. Әйе, гашыйк кеше генә шулай яза ала. Аның сөйләме дә, нәзакәтлелеге дә, бизәклелеге дә һәм гадәти булмагы белән аерылып тора. Җир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Кайда алсын шигъри шагыйрь, булмаса илһамчысы. Бер күзәлдән кайсы шагыйрь, әйтегез рухланмаган? Байронның, Лермонтовыңмы, Пушкинныңмы, кайсысы? Файдасыз бер ит кисәгеннән гыйбрәттер йөрәк. Пәрә-пәрә кисмәсә гыйшык, мәхәббәт кайшысы. Әмма ләззәтле дә соң, яшерен газап, яшерен яну бар микән? Белмим, моның миннән бүтән аңлаучысы. Шундый күркәм юлларны язган шагыйрь үзе яратканмы? Аның мәхәббәте нинди булган? Әлбәттә яраткандыр. Яратмаса, шигъри җырлар әдәбият мәйданында пәйда булыр идемени? Аның мәхәббәте, аның турындагы мәкаләләрдә Тукай хатын-кызлар белән аралашырга яратмаган. Тукай хатын-кыздан кача, хатын-кыз булган мәҗлесләрдә булмаска тырыша дигән фикерләр очрый. Менә бер истәлек. Тукай хатын-кыз булган җирдән кача торган иде. Кыш көннәрне кич сайын фатихларга барыла иде. 1908 елның май урталарында булса гына Әл-Ислах идарәсенә чит шәһәрдән 2 кыз килеп чыга. Сүз Бәдриҗихан һәм Зәйтүнә Мәүлүдовалар турында бара. Бу кызлар көн сайын диярлек идарәгә йөри башлыйлар. Аларның Тукай белән танышасы килә. Тукай аларга салкын гына итеп кул биреп, бер сүз дә дәшми, күз дә салмый чыгып китә. Шул китүеннән Тукай яңадан идарәгә керми, тәмам күздән югала. Шагыйрьгә илһам учагы булып китте. Шул танышу, күрешү турында беренче мәхәббәт турында шигырен дә яза. Мәсәлән, кулың. Мин кулың тоткачтан аштым күккә дә, бер дә шиксез гали шарлактыр. Әйе, буең да зифа туба кеби, шул мәкаддәс талга яфрактыр кулың. Шагыйрәнә сүз бу, аңларсың үзең. Бу сыйфатлардан ераграктыр кулың. Тукта, бер мактыйм әле дип уйладым, әллә ник мактарга ансаттыр кулың. Бу кызларның берсе белән ул тагын бер тапкыр ерактан гына очраша. Екатеринский трамвайы берлә утырып үтеп барганда, тәрәзәдән Зәйтүнә туташ килгәне күренде. Тукай аны күрү белән баш иде, һәм әллә нинди сабылык кызару берлә кызарып китте. 2-3 көн дә үтмәде Тукайныңга очраган юлдашлары басылып та чыкты, дип искә ала Фатих Әмирхан. Кара кашлы, үткен күзле, матур гына борынлы, күз карашында әллә нинди үзенә тарта торган көч булган. Матур тавышлы туташ кем соң ул? Туташ Чистә шәһәрендә зыялы гаиләдә туып үскән Зәйтүнә Мәүлүдова. 15 яшьлек бу кыз 1908 елның язында Казанга абыйсы янына кунакка килә. Ярыйсы гына укымышлы, матур әдәбият белән яхшы таныш, Тукайның язганнарын яратып өлгергән, шагыйрьнең үзен күрергә, танышырга теләгән. Шул теләгәне Әл-Ислах редакциясенә Тукай янына китерә. Һәм менә шагыйрьнең мәхәббәт шигырьләре шушы туташка багышлана да инде. Кыз үзе Тукайны яратканмы? Әллә дә булса хәтерендә дип яза Фатих Әмирхан.
Мин аңар үзе мәхәббәт итә торган бер кыздан качып йөрүнең сәбәбен аңламаганымны вә гаять гайрәт табигый санамаганымны сөйләдем. Әгәр Зәйтүнә Тукайны яратмаса һәм ярату ихтималы да булмаса, Фатих Әмирхан Тукайның кызга күңелен ачарга кыстар иде микән? Күрәсең, шагыйрьнең мәхәббәт ялкыныннан кыз йөрәгенә дә чапкы төшкән. Тукайның Зәйтүнә туташ Казаннан киткәннән соңгы халәтен күз алдына китерүе кыен түгел. Аңа кинәт кояш сүнгән, дөньяның яме киткән кебек тоела. Бу мәхәббәтен күпләрдән яшерсә дә, 1912 елның көзендә дусларыннан берсенә Зәйтүнәне һаман яратуы, оныта алмавы, сагынуы турында сөйләгәне билгеле. 1911 елда язылган Толстой фикере исемле шигырендә исә шагыйрь өйләнүне абынмыйча егуга, иркенлек тоткынлыкка сатуга тиңли. Өйләнмә, баш имә һич, телгә дә алма хатын-кыз дип. Улуг җан бу, куан шатлан шикер, мин бит хатынсыз дип. Шундый шигырь юллары язган шагыйрьнең хәлен дуслары аңлыйлар, сизәләр. Зәйтүнә туташның Казаннан китүенә шагыйрь канәгать сыман күренсә дә, барыбер борчыла. Тукайның кемлеген аңлый торган һәм тормышын тәртипкә салырлык бер кызга өйләндерү чарасын эзли башлыйлар. Кызганычка бу эш булмый кала. Шул вакытларда Тугайга немец теләгәннәргә киңәш берен ханым да йомшак берәвеч берен үрә башлый. Ул Фатихларга фатир алып, Казанда төпләнеп калырга ниятлеген белдерә. Шуңа белеп, Тугайны кызганып сөйлә. Турыдан-туры әйтмәсә дә, Тугайны бу ханым күзенә бөтенләй күрмәс була, хәтта укуын ташлый. Тугайның гадиянең исем белән басылган шигыре шул ханымга төбәп язылган булса кирәк. Син дисең ниме эшкә шалырга барам? Барма, барма син әрәм аңар, әрәм. Үз уенча шагыйрь ул җырлый дисең, җырлыйса тыңларга күңелле дисең. Син алай әйткәнче икошың хила, бар да бер кош кибетеннән былбыл ал. Алда шитлеккә куеп сайрат аны, мактасын хиснеңне син сыргайт аны. Әйе, Зәйтүнә туташны бу ханым да кияүгә чыгарга ризалык биргән теге кыз да алыштыра алмый. Зәйтүнә ул Тукайның мәхәббәте. Бу очракта Тукайга тәвәккәлләргә кирәк булгандыр бәлки. Юк шул, тагын акыл эшкә керешә. Ялгыз калу файдасына тагын бер сәбәп өстәлә. Ул аның авыруы. Зәйтүнәнең алдагы тормышы нинди буласын? Зәйтүнәне кияүгә сораучылар күп була. Ләкин кыз мин укырга, белем алырга тиеш дип үз сүзендә нык тора, укый да, укыта да. Ләкин тормыш авырлыгы аркасында әнисе аны Троицкидагы Расулия мәдрәсәсенең хәлфәсе Кадир Расуловка кияүгә бирергә ризалык белдерә. Зәйтүнә тарафыннан истәлек дәфтәренә мондый сүзләр язылган: «Беттем, харап булдым». Ләкин ул укытучылык эшен дәвам итә. Зәйтүнә 1932 елда Казан педагогия институтына укырга керә. Көндез укыта, кичен укый. Юанышы-куанышы булган улы Атилла Расих хөрмәткә лаек язучы дәрәҗәсенә күтәрелә. Һәм әнисе үтенеше буенча Ямашев романына Тукай белән әнисе арасында булган мәхәббәт вакыйгаларын кертеп җибәрә. Зәйтүнә ханым 64 яшендә вафат була. Үләр алдыннан мөмкинлек булса, мине Тукай янынарак күмсәгез иде, ди. Кабер ташына Тукайның Зәйтүнәгә багышланган беренче шигыреннән юллар язылган. Очраган юлда сине күргән, иелгән ул бүген. Ул шуңар да шатлана бит. Белмим, нигә балай сагынам? Күңелсез дә синсез, кыен да, җилләр исә синең ягыңнан, үзең кайтыр кебек тоела. Сагынганда бергә чакларны, хыялымда син җыр сузасың. Син үстергән гөл дә сап-сары, юксынадыр ул да хуҗасын. Сагындым шул, бик тә сагындым. Аш та үтми, рәтсез ялымда, үзем белән тышкы кабыгым, җаным йөри синең яныңда. Сөеклеңне
Ихлас сағыну, сөю сафлығына табыну.